Эфирда хабарлар программасы исәнімсіз. Студияда Адилия Бұрханова. Бүгінгі шығарылышының мұхим темалары турында қысқаша. Зейлелер Луганск госпиталінде дәваланушы харбилерге шираттағы гуманитар ярдәм жіберді. Наши солдаты получат то, что мы приготовили для них. Политехник коллеж студентлары солдатларға посылка акциясына қошылды. Шоңғы шуарға яратушылар Татарстан шоңғы юлы 2024 спорт шарасында қатнашты. Зейден Луганск госпиталіне шираттағы гуманитар ярдәм ұзатылды. Бұл Закамия помощь госпитален волонтерлар түркімауша жіберілген 16-ші ярдәм. Керек ярақлар тотырылған зуры ек машинасы озатлы кетіруші хайкел янынан қозғалды. Волонтерлар зурик машинасына керек ярақлар, азық-түлік жиылмасы, жылы киімнер тотыралар. Бұл елі гуманитар ярдәм Луганск госпиталінде дәваланушы харбилер үшін әзірленді. Госпиталлер алғы сызықтағы харбилер үшін гуманитар ярдәм жию зейнің Үзек стадионында ойыштырылған. Береге Әлмәт, Түбәнка, Мышаллы һәм башка районнардан изгі көңілі кішілер керек ярақлар китерә. Бұл Закамия помощь госпитален волонтерлар түркімауша жіберілген 16-ші ярдәм. Озату шарасы гадәттәгечә азатлык китерүче хайкел янында узды. Зей халқының бірден болуын, оны жию үшінде активлы көрсетуші ұйышма предприятиелерні район башлығы да белгілеп өтті. Центр отгрузки здесь, вот поэтому, конечно, маленький такой муниципальный город Заинск становится центром притяжения той работы, значит, которую мы сегодня вместе проводим. Район жетекшілігі ұйышма предприятий жетекшілері Яшар Мешелер Хайыр Фатихасы білән йük машинасы олы юлға қозғалды. Адилия Бұрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хабарлары. Зей политехник коллежі харбилеріміз үшін актив ярдәм етушілер ретінде қазір келесі гуманитар йükні ұзатырға әзірленелер. Оқытушылары жетекшілігінде студентлар тұқмаш киселер, шей ризықлары пішірелер. Оқу йұртындағы іш барышын біздің түшірі түркіміде көріп қайтты. Бірсі кисе, екіншісі ясап қопларға тутыра. Политехник коллежінің болашақ пішікшілері харбилер үшін тұқмаш татлы ризық безелер әзірлейлер. Александр Нестеров бұл ішіне айрыша жауаплылық білән башқара. Мне становится хорошо, когда готовлю, потому что я знаю, что наши солдаты получат то, что мы приготовили для них. Безе, лапшу и чай. Har студент әзірлеген ризықлары аша харбилерге туған яғжылысын һәм үйде пішірілген аш су тәмін тапшырырға тырыша. У нас для теста ушло где-то 30 яиц и примерно 3 килограмма теста. Но из этого у нас получится довольно много лапши для фасования. Қамыр басып тұқмаш киселер шейге безелер пішіріп қопларға тутыралар. Әлі бұларғына түгіл, туған яқ бұлынларынан жиылған үлен шейлері де әзірлеп жіберелер. Солдатларға посылка акциясына оқу йұрты бірінші тапқырғына қошылмай. Студентлар көңіл жылысын салып пішірген ризықлар егітлерге ватанны сақлаушылар күніне зур бөлек һәм хөрмәт болыр деп шанабыз. Адилия Бұрханова, Максим Майоров, Юлия Казамарова, Зей хабарлары. Ялтызай шоңғы үзәгінде шираттағы масштаблы ярышлар узды. Биреде СССР-ның от қазанған спорт ұстасы Федор Тимашов истәлігіне бүтін Россия шоңғы узышлары барды. 4 күн дәвам еткән ярышларда Россияның түрлі төбәкләреннән спортчылар катнашты. Спорт шарасының ачылышын безнең иҗат төркемендә төшереп кайтты. Ялтызай спорт әзірлігі үзәгінде бүтін Россия шоңғы ярышлары узды. 7 февральдан 11-не кадәр якташыбыз Олимпия чемпионы Федор Тимашов призына узышлар үтте. Россияның 25 төбәгеннән Белоруссия республикасыннан көчле шоңгычылар килде. Мәртәбәле спорт шарасын ачуда дәрәҗәле кунаклар да катнашты. Район башлыгы Разиф Кәримов зәйлеләрнең Олимпия чемпионы белән горурланулары, Тимашов призына оештырылучы ярышның бүтін Россия дәрәҗәсенә күтәрелүен билгеләп үтте. У нас в Заинске школа спортивная имени Федора Петровича Тимашова. На сегодняшний день почти 500 детей там занимаются. Школа носит титул Олимпийского резерва. Ежегодно мы подтверждаем своими результатами. И, конечно, мы гордимся нашим олимпийским чемпионом. 4 көн дәвам иткән ярышларда шоңгычылар ирекле классик стильләрдә һәм спринт узышларда ярыштылар. Зей шоңгычылары да яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп куандырды. Адилия Бұрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хабарлары.
Узган шиммеде Яңа шәһәрнең урман буенда Татарстан чаңгы юлы ярышлары узды. Әлеге спорт түрен үз иткән бик күп зәйлеләр чаңгыга басты. Безнең төшерү төркемендә спортчылар белән аралашып кайтты. Татарстан чаңгы юллары 2024 спорт чарасы быел да күп санлы чаңгы сөюче зәйлеләрне үзенә җыйды. 10 февраль көне Яңа шәһәр урман аланы бәйрәм мәйданчыгына үрелде. Спорт бәйрәме өчен һава торышы уңай торды. Яңа шәһәр урман буена һәркем күтәренке рухта килгән. Чаңгы шуарга килүчеләрне район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин сәламләде. В этот прекрасный зимний день я вам желаю хорошего настроения, прекрасной лыжни, успехов, удачи. Рахмат, бәйрәм белән сезне. Чаңгы юлына беренче булып көчлеләр узышында катнашучылар басты. Алардан соң ветераннар, хезмәт коллективлары, студентлар, кичкенәрәкләр чаңгы шуды. Дистанция һәркем өчен дә бер. Алар 1800 чакрым арада җитезлектә көч сынашты. Гаилә елы уңаеннан гаилә командалары өчен аерым йөгерү дә оештырылды. Бу юлы чаңгы юллары Россия акциясендә 5000нән артык кеше катнашты. Мирный һәм Искезәй бистәләрендә яшәүчеләр, авыл җирлекләре һәм мәктәп коллективлары да сәламәт яшәү рәвешен яклауларын раслады бүгенне. Ярышларда җиңүчеләргә диплом һәм медальләр тапшырылды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зейнең политехник күллиятендә Россия фәнне көненә багышланган чара узды. Нәкъ 300 ел элек Петр I тарафыннан Россия фәннәр академиясенә нигез салына. Физика укытучысы Наталья Чернова студентларга кызыклы һәм мавыктыргыч интеллектуаль уен оештырды. Һәр ике команда тиз арада җаваплар биреп осталыкларын күрсәтте. Егетләр, кызлар фәнни ачышлар, кызыклы фактлар хакында белеп, үзләренең белемнәрен арттырды. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, исән сау булыгыз.